Әнәс Бакиевич үзе бик шундай тарихлы гаиләдән, аның бабасы мулла булган авылда, аның әтисе билгеле инде Бакый ага, Бакый Закирович Халидов, ул үзе бик әйбәт белгән гарәп телен, Буа мәдрәсәсен бетергән. Габдрахман Тагирҗанов белән бергә Петербургка килгәндә, инде эш белән киләләр алар, эш эзләп. Шунда Муса Бигиевтән Коръән турында дәресләр алалар. Һәм икесе бик шундай тырышып дәресләргә йөргәннәр Муса Бигиевның фатирына. Һәм шул вакытта инде икесендә дә шушы Коръәнгә ихтирам һәм кызыксыну бик тирәннән булган. Менә шушы Коръән турындагы мәгълүмат, белем ул гаиләдә яшәп килгән. Һәм шушы мөхиттә Әнәс Бакиевич үскән. Ул инде үсеп җиткәндә дә, университетта укыган вакытта да, ул әтисе белән элемтәдә булып, инде алар шушы Коръән тәрҗемәсе, Коръән хакында күп сөйләшкәннәр. Әнәс Бакиевич укыган бит инде Игнатий Ильянович Крачковскийда. Һәм 18 ай буенча Игнатий Ильянович Крачковский аларга лекциялар укыган Коръән тәрҗемәсе хакында. Һәм Әнәс Бакиевич бердән бер студент булган, бер дәресне дә калдырмыйча шушы лекцияларга барган һәм шушы лекцияларны язып барган. Һәм менә Әнәс абыйның конспектлары бер шундый төп чыганаклардан булган, Крачковскийның тәрҗемәсен әзерләгәндә, бигрәк тә инде шул комментарийлары хакында. Үзенең тәрҗемәсенә килгәндә, Әнәс Бакиевич 1994 еллардан, 1994 еллардан бирле шушы эшкә керешеп китә, ул аны эшли башлый әкренләп. Һәм инде шаһитлар бар, инде алар әйтеп киләләр, үзенең соңгы көненә хәтлек шушы Коръән тәрҗемәсен эшләп килгән. Һәм инде ул аны эшләп битердем дип ныктап куйганнан соң гына дөнья куя. Заман талабы буенча ул латин графикасында эшләнгән иде. Әле ул вакытта латин графикасының ниндирәк төрен кулланалар дип уйлаган, әле шундый теге бик зур бәхәсләр бара торган вакыт иде инде Казанда, Татарстанда. Әнәс Бакиевич инде аны эшләде. Төркләрнең әлифбасына туры китеребрәк инде, чөнки проблема нәрсәдә, өстәмә хәрефләр ул әле ачыкланмаган иде. Буламы, булмыймы? Шуңа күрә инде тырышкан иде, ниндидер өстәмә хәрефләр эшләмичә генә шушы татарчага эшләргә. Бу проект ул тәрҗемә генә түгел иде. Аны Әнәс абый күрәдер, бик ни тирәннән һәм ул чын мәгънәсендә шундый фәнни проект булырга тиеш иде. Ул кызганычка гамәлгә ашмады инде, әмма Әнәс абый тәрҗемәсен үзе эшләп битерде. Бу тәрҗемәнең үзенчәлеге шунда ки, Әнәс абый тырышты гарәп сүзләрен тәрҗемәдә кулланмаска. Мәсәлән, ахирәт, кыямәт, шаһадәт дигән сүзләр, алар шаһадә дигән сүзләр, алар бик сирәк кирип китә инде безнең татар текстларына. Әмма безнең өчен бит инде ул теге татар теленең бер алымы дигәндә, ул инде безнең телгә, табигатына кирип киткән дип сөйләсәк инде, һәм монда нинди максат куелган иде. Беләсезме, биринге төрки телендә бу инде аның үзенең фикере һәм аның хәләл җифеде бик зур галимә иде, Лилия Юсуфҗановна Тугушева. Ул борынгы төрки телләрен өйрәнеп, шактый гына зур белем туплаган иде. Һәм менә шул борынгы төрки телләрне өйрәнүдә алар инде аны үз ара киңәшеп, сөйләшеп, фикердәшләр иде ул юнәлештә. Чөнки менә борынгы төрки телләрдә табыла бик көтелмәгәнчә алар күрәләр бик яхшы эшләнгән терминология. Илаһи фәненә караган, илаһияткә караган бик югары үсеш алган терминология. Һәм менә шул терминологияны алар кулланырга теләгәннәр иде, менә шушы тәрҗемәдә. Инде яшерен батырын түгел, менә татар теленең бик күп сүзләре татар теле саегып килә дип әйтим инде, чөнки бик күп элек куллана торган сүзләр төшеп калып бара татар телендә. Менә терминология ягыннан инде бигрәк тә проблемалар күп.
Менә Әнәс абыйның тәрҗемәсе ул шундый да максат куйган иде. Безнең татар шагыйрьләреннән шушы тәрҗемәне укып караган безнең халык шагыйребез Әнәс абыйның авылдашы Ринат әфәнде Харис укып чыкты һәм ул үзенең инде гаҗәпләнеп сөйләгәне булды инде. Мин моны рәхәтләнеп су күбек эчеп укыйм дип